Исәнмесез, сіз MTV телеканалында баручы музыкаль реалити-шоу «Яңа йолдыз» проектын қарайсыз. Мен Гүлназ Сәфәрова сіздің белән инде 3-нче сезон рәттән нәкъ шулай дип исәнләшәм. Татарстан телевидениесендә зур масштаблар белән баручы «Яңа йолдыз» проектының 3-нче сезоны старт алды. Исегезгә төшерәм, әлеге проект Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән тормышка ашырылды. Сіз әзір болсағыз, біз Аллаға тапшырып башлайбыз. Бу юлы жюри ағзалары кім болыр? Әйдәгіз хәзер бергәләп танышып. Алыштыргысыз Лина Арифуллина. Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер, бик күп телевизион проектларының авторы һәм җитәкчесе. Аның проектлары «Фабрика звезд», «Тюрк Вижн», «СТС зажигает суперзвезду» һәм башкалар. Шулай ук быел безнең белән кабаттан Зөлфәт Хәким, Татарстанның халык язучысы, драматург, шагыйрь, татар эстрадасына яңа сулыш алып кергән автор башкаручы, меңәрләгән татар халкының яраткан артисты. Быел Яңа йолдыз проектында жюри әгъзасы буларак беренче тапкыр Данир Сабиров, җырчы, пародист, юморист, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Тагын бер жюри әгъзасы Филүс Кахиров, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, Татарстанның алтын тавышы. Яңа йолдыз проектының жюри әгъзалары исемлегендә тагын бер исем, ул Ильвина. 2007 елда Барс Медиа компаниялар төркеме оештырган Йолдызлар фабрикасы аша танылган җырчы, дизайнер, продюсер. Әлеге проектта катнашырга теләп барлыгы 747 гариза килде. Шуларның 60тан артыгы сайлап алынды. Әлеге егет-кызлар бүген үзләрен кастингта күрсәтә алачак. Аларны узган елдагыча зур ачышлар белән беррәттән зур сынаулар да көтә. Кастинг башланып китте. Хәзер жюри әгъзалары каршына конкурсантлар чыгачак. Һәм иң мөһим момент, бары тик иң күп тавышлар җыйган конкурсантлар гына алга чираттагы этапка үтә. Аларның саны 12дән дә күп булмаячак. Әлеге 12 кешенең исемен кастинг ахырында игълан итәчәкбез. Алия Габиева бүген үзенең чыгышын мелизматика белән алдырырга уйлый. Аның булып чыгармы? Без инде бик тиздән белербез. Әлегә Алия белән без аралаша торабыз һәм ул Алия безнең янәшәбезгә килеп җитте. Алия, инде җырлаячаксың бүген. Мин бүген төрек телендә җырлаячакмын. Нинди җыр, ничек дип атала ул? Интихашик. Ни өчен менә нәкъ шушы җыр? Мәхәббәт турында җыр. Шундый мәхәббәтле Алия хәзер чыгып үзенең мәхәббәтен барлык жюри әгъзаларына таратачак. Килешәсеңме? Әлбәттә. Без сиңа ышанабыз һәм сине озатып калабыз, Алия. Рәхим ит. Алия Габиева, бу Яңа йолдыз проекты. Yarın olmaz bugün, yarım olmaz bütün. Benim ol bu gece. Yazı görse gözüm, kışı unutma sözüm. Benim ol bu gece. Ötesi mi var yalnızlığı yalnız, seninle aldatan kıskandı yıldızlar. Aşka inanmayanlara seni anlattım, karardı ay. Bırakın beni kendim giderim, alıştım artık yalnızlığa. Bildiğin gibi diyelim, sildiğin gibiyim hala. Seni sevmek intiharda, sevmemek ihtimal bile değil. Aşk geldiyse sen güzel, sende duruyor ama ne acı dersin ben diyelim.
Алия безнең беренче катнашучыбыз төрек телендә җыр башкарды. Шуңа күрә бәя Данирдан башларбыз дип уйлыйм. Данир төрек телен аңлый, әзрәк кенә сөйләшә һәм җырның нәрсә турында икәнлеген әйтеп бирә алыр безгә. Ben biraz Türkçe konuşabiliyorum deyip aytayım әле белгән фразаларым берсен. Җыр инде әлбәттә татардагысыман мәхәббәт турында. Тик кыяфәтен күреп җырны ишетә алмый да калдым. Әле мин жюри буларак теге күлмәкне үтүкләттем хатыннан дияргә була инде. Алия сәхнәгә белмим, син шулай миңа шулай тоелды, син теге шашлыкка чыккансың да, просто менә ни җырларга булдың дигәндәй. Чөнки тавышка килгәндә бәлки бәя бирерләр инде минем коллегалар, теге үземдә әллә ни теге сузырлык мелизмнар белән тавыш юк, синдә бит әле үзенчәлекле мелизмнар диделәр. Ну, кыяфәтне дә уйларга кирәк сәхнәгә чыксаң, чөнки барыбер бу бит телевизион конкурс. Эльвина, Шуннан да, әгәр инде син сәхнәгә чыгасың икән, син тулайым образ белән чыгарга тиеш. Чөнки җырны бит аны радиодан да тыңлап булашлар бит. Әгәр син сәхнәгә чыккансың икән, менә синең алдыңда шундый жюри әгъзалары утыра. Син инде үзеңне тулайым күрсәтергә тиешсең. Чөнки синең бүген бу бит әле шанс бер генә булырга мөмкин. Тормышта беләсеңме? Һәм син бу шансны бер ничек тә кулыңнан ычкындырырга тиеш түгелсең. Менә мин синдә күрмәдем менә шушы кастингка әзерләнеп килүеңне. Менә синең флешкаң булганда, син аны алып килгәнсең дә шушы җырны җырлыйсың кебек тоела миңа. Чөнки әгәр син чыккансың сәхнәгә, мин синең образыңны күрергә тиешмен. Мин аңларга тиешмен, син миңа нәрсә әйтергә тиешсең. Кызганыч, мин моны күрмәдем. инде икенче жюри әгъзасы киемне сызыклый. Мелизмнар буенча ничексең? Алия үзенең анкетасында язган, минем уникаль мелизмнарым бар дип. Филус, нәрсә диярсең бу яктан? Уникаль мелизмнары бар аның, әлбәттә. Мин шунсын гына әле менә Зөлфәт абыйга борылында, мин әйтәм, мин башта аңламадым, мин әйтәм, татарчасы моның начар микән дип, мин төрекчә икән аңламадым башта. Мелизмнар теге була кайчагында төрекчә җырлыйлар, мелизмнар татарча. Мен ул теге ниндидер бер-берсенә туры килми торган әйберләр. Татар артистлары рус җырын җырлаганда да татар мелизмнарын ишетәбез. Монда инде дөрес эшли, миңа калса. Һәм тавышың матур, монда инде әллә борчылу белән бераз теге тавышың интонация белән проблема булып алды. Булай тавышың матур, миңа ошады. Зөлфәт абый, тамак кырыуыгыз яхшыга булырмы икән? Мен монда аның киеменә бәйләнеп утырмас идем. Чөнки монда әгәр дә җырны җиткерәсе килсә кеше, ул ничек дип әйтим, фуфайки киеп чыкса да, шәрәтән чыкса да җиткерә ала ул. Монда мин игътибар итәр идем, ниндидер ички ышкын юк. Бәлки башка җыр кирәк булгандыр. Аның тавышы матур, үзе дә матур. Әмма ниндидер башка җыр белән чыгарга кирәк иде. Чөнки монда әле бит әле җырның мәгънәсен барыбыз да аңлап бетермибез. Лина, вам слово. Алия, скажите, пожалуйста, вот я просто наблюдаю за вами, вы такая же одинаковая, когда вы поете, и вы такая же, когда вы слушаете и разговариваете с нами. Я хочу видеть вас другой. Давайте акапелло попробуем спеть другую песню, другого характера, другой энергетики, чтобы понять вас. Но вы же не будете все время находиться в таком меланхолическом состоянии, правильно? Мы не можем слушать концерт из 20 песен такого состояния. Вот сидят уважаемые артисты, у них каждая песня – это разный мир, это разное кино. Поэтому вот ваше кино, оно, конечно, хорошее, но смотреть его долго я не смогу, как зритель. Покажите нам, пожалуйста, удивите нас чем-нибудь другим, какой-нибудь другой краской, что у вас она есть. Татарча. Җырласам буламы? По-любому, любую песню, на английском, на татарском, на русском, все равно. Нет, стоп, это ничем не отличается. Прошу прощения, просто чуть-чуть быстрее темп стал, и все, это ничем. И такое же настроение. Вы как артистка, которая вокально поете, вы все время артистка одной роли. Я хочу вас увидеть зажигательную,
попробовать во всяком случае. Какую-нибудь такую, знаете, интересную. Я думаю, что вот видите, я сейчас с вами разговариваю, у вас улыбочка появляется, вы лежите, да, совершенно верно. Ох ты, боже мой, какая у нас тут прелесть. Вы, да, уже как бы губы начинаете, ну, это психология, я уже вижу, вам это нравится. Хотите, могут помочь мои коллеги с вами попеть. Просто покажите нам другую. Берер җитезрәк җыр. Инглишчә буламы соң алай? Ради бога, давайте. Will there be something going Стоп! down? А теперь, моя дорогая, не надо стоять на одной точке, можно туда-сюда ходить, сдвигать нашу ведущую, и вообще нравится нам. Ну-ка покажите ваши жесты, вы такая замороженная. Немножко, можно чуть-чуть? Мы готовы с вами... Will there be something going down? Давай. Like the storm in the sky, you, I'm gonna be played. Еще сильнее, больше. Can I trust someone who's lying onto me? So I'll go. No, I'll step out, leave myself, take your stuff and go. 'Cause you're not from me now. Mama knows best friend. I feel down. Отлично. To bring А me будем... up and- Стоп, отлично, будем патриотичны. А теперь тоже самым татарском. Шушук жирны тәрҗемә итеп җырла. Да, на Ну, татарском английша языке. җырлаганда киеме туры Подскажите, килә. пожалуйста, песню, уважаемые члены жюри какую-нибудь. Кәртүф булса ярыймы? Кәртүф. Туры киләме? Это Картуф. народную, если. Народу, ради бога, только просто Нәкъ шулай ук итеп. так же сделайте Картуфны. стильно, и если нужно, мы вам Күзләреңне поможем. яндырып, Только так же, как сейчас сходила, улыбалась, Всё, искрила. ладно, поняла. Поняла? Молодец, Поняла. давай. Аксу сарлар хәбәр бирә судағы кындызларға. Аксу сарлар хәбәр бирә судағы кындызларға. Мин сагынсам айга карыйм син кара йолдызларга. Мин сагынсам айга карыйм син кара йолдызларга. Ой, молодец. Вас никто не останавливал, Алия. Зачем вы нам? Вы нас сорвали наше удовольствие. Прекрасно. Видите, какая вы, оказывается? А вот представьте, здесь нет таких жюри, как вот мы. Вот вы спели свою первую песню, и вам сказали «до свидания». Представляете? Это могло быть не вашим шансом. Поэтому сразу показывайте себя, какая вы. Сиңа шанс бирәләрме юкмы, Алия? Хәзер без тавыш бирүгә күчәбез һәм башлыйбыз Данирдан. Данир, Алия үтәме алга таба юкмы? Мөмкинлек бирмим. Бирмисең. Эльвина, мөмкинлек бирәм. бергә бер. Лина, Я даю шанс. икегә бер. Филүс, Мөмкинлек бирәм. өчкә бер. Зөлфәт әфәнде, Мөмкинлек бирәм. дүрткә бер. Дүрт тавыш, сиңа мөмкинлек бирделәр. Алия, очрашырбыз. Исән сау. Рәхмәт бик зур. Алия, әйдә кочаклашабыз. Алия Габиева, ничек синең эмоцияларың? Ой, бик курктым, бик каушадым, әмма бик әйбәт җырладым. Аллага шөкер. Yanımdan ötüp gitsen de Kağılasın canıma Bir kuru değleneden sin Hislerimden yazına Ekiyetimin kunakta Sin yanda bulğan şakta Minne bir kişi yitirip Geliyanım bu hakta Canım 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 Paşam padişahım Esin minim yüreğimden sultanı Canım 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 Sultan hey sultanım Ömürge birge bulayık deyip Xudaydan сұрағаным. Алсу плохо понимает, да, татарский? Татарча җырлады. Акцент сиздегезме, Зөлфәт әфәнде? Мин акцент сизмәдем, ләкин чиктеп әйтим. Менә хәзер һәр икенче җырда Ходай, Алла сүзен гел телгә алалар. Аны ул төшенчә белән спекуляция булырга тиеш түгел минемчә. Бу
Бұл сенің шығышыңа қатнашмай, былай, мен айтам әлі. Сен миңа жыр ұшамады башынан оқ. Сіздің мында киім турында айта алам мен. Былай келішмей, былай келіше мәғдасында түгіл. Әгер де шундай жыр белән шыққансыз екен енді шарықша айтып жырлайсыз екен, сіздің киіміңіз де шундай болырға тиіс еді. Бәлки барып жетер еді шул шырақта. Әліге шул. Музыкаль, вокаль яқты нәрсе дейірсің, Филес? 4-нче курс музыка күллияты. Вокал бүлігімі? Ае. Сольное народное пение. Ага. Ну, мен қалса, бәлки сольный народный пение болса, бәлки шул яқтан өзіңні көрсетірге керек болғандар. Чөнки мен ишетәм, монда барыбер синең укытучың өйрәткәндер инде, сине распевать иткәндер, синең бәлки диапазоның да зурдыр. Ләкин син монда бу җыр белән син аны күрсәтә алмыйсың, ул синең җыр түгел, ул синең юнәлешең түгел. Бу җырларны бәлки син әле сәхнәгә чыгып кайдадыр җырлаганың да юктыр, бәлки син аны булай өйдә генә җырлап йөрисеңдер, бәлки шуның өчендер. Шуңа күрә җырны конкурс җыры түгел бу, гомумән. Шуңа күрә Исегездә калдырыгыз алга таба килүчеләр. Нидә үзенең концертларында аңа килешә конкурс жыры нәрсә соң теге әйтеп үзенең мөмкинчелекләрен күрсәттердәй җыр кирәк. Ул бу җыр белән Мәсәлән, син тыңладың, менә нинди җыр киңәш итәр идең? Менә хәзер аны җырлатып карарга кирәк. Yok kengеш итәр идең дип ул 4-нче курста укый, менә әйтте бит инде нинди җыр. Димәк, халык җыры. Менә бу җырда аның органика булмады. Менә аңа тәңгәл килми. Аның ниндир теге Зөлфәт абыйда теге зур шәхес сүз юк. Беренче сүздә шәрәле җырны фуфайкадан да җиткереп булады. Бу чиракта кием кирәк ди хәзер. Юк, ул бит уйнарга тырышты, образга кергә тырышты. Шуңа күрә, теге кыз ул бит чыкты, ул бит үзенең вокалын, менә ул бит алдан әйткән, заявка бергән, мине махсус мелизматикаларым бар дип. Шуңа күрә әйттем мин, фуфайка белән чыкса да ярый, мелизматикаларын күрсәтә. Бәлки туктат әле егетләрне, синең фикерең. Зөлфәт абый, менә сез шулай дип әйтәсез, инде 4-нче курста укыган студент ул бит инде нинди җыр белән кастингка килергә икәнен белергә тиештер дип уйлыйм мин. Ул бит инде сәхнәгә әгәр син чыгасың икән, гомумән төрле нинди генә профессияне өлкәне алмыйк, ул бит инде әзрәк уйларга кирәк. Син килгәнсең икән, бу синең шанс, бу бит инде шундый проект, 3-нче тапкыр инде бу проектны, бу зур проект. Шуңа күрә миңа калса, теге без бит инде бала-чага белән сөйләшмибез. 4-нче курс студенткасы белән сөйләшәбез. Шуны өстәрим, хәзер бәлки Лина инде теге тутырып әйткәндәй русча раскачает сине хәзер тагын сырап. Но башында проигрышта күбие. Минем үзем дә шулай теге сәхнәдә проигрыш булса теге әлдә бии беләм әле теге җырлап бетерәлмәсәм Зато мы потанцевали. Бии бетерәм. А мы танцевали с Эльвиной, между прочим, в эту минуту. Вы обратили внимание. Так что проигрыш прекрасный, вступление хорошее. Для нас было. Во время проигрыша вступление было. Мы же танцевали здесь, вот нам было здорово. Biz bit аны безнең менә шундый аз вакыт, менә 1-2 минут эчендә без сине күреп алырга тиешбез. Син үзеңне менә 200%-ка күрсәтергә тиешсең. Ничек биисең, ничек үзеңне сәхнәдә тотасың, нәрсәләр эшли беләсеңме, менә бер куплет эчендә. Лина сүзләрен тыңлау буенча проигрыш өчен мөмкинлек бирә бугай. Лина, ваше слово. Ну, они все в теориях, а мы заземленно. А сможешь ли ты мне спеть русскую народную песню, но знаешь какую, такую прям вот, типа там про казака чего-нибудь. Я хочу понять твою энергию, понимаешь? Я хочу понять, на что ты способна. Либо спой татарскую, но героическую песню. Әдрән диңгез, güzel диңгез, ой güzel диңгез, күп яуларны күргән диңгез, күргән ул диңгез. Тау батыры Искәндәргә, Искәндәргә. Кояшларын биргән диңгез, биргән ул диңгез. Все, спасибо большое. Начинаем голосовать. Данир, синнән башлыйбыз. Алсу алга таба үтәчәкме, юкмы? Гадел булсак, юк. Юк. Эльвина? Мөмкинлек бирмим. Юк. Лина? Я не даю тебе шанс. Юк. Филес?
Бүтінсі де жоқ деп айта, мен барыбір бирәм деп айтайын ана. Зөлфәт әфәнде. Мен мөмкинлек бирер идем. Bir jüri ағзасының үшісі юк диде. Икесе мөмкинлек бирде, ләкин кызганычка каршы алга үтәр өчен 2 тавыш кына җитмеш агыра. Без Алсу белән саубуллашабыз. Алсу Миниханова. Алсу татар телендә авыррак сөйләшә, шуңа күрә русча сөйләшеп алабыз. Алсу, ты расстроена? Нет, я вернусь в следующем сезоне. То есть ты упорно собираешься работать, да? Конечно, это был хороший опыт. Азат Гыймадиев, ул бик кызыклы катнашучы, ул фақат үзе язган җырларны гына башкара. Һәм хәзер без аның белән танышып китербез. Азат Гыймадиев, Азат, сәлам! Сәлам Байбулат. Ничек кайфләр? Шәп әлбәттә. Әлемнә ничек нәкъ шушы форматны сайладың син? Минем юк иде тәҗрибәм әлеге конкурсларда катнашу буенча. Шуңа күрә миңа бу кызыклы булып китте. Менә әйтәле илһам килгәндә ничек менә еш киләме сиңа илһам? Кайчанрак җырлар иҗат итәсең? Берәр эмоция яки хис яулап алганда шул вакытта илһам килә әлбәттә. Бүген кайсы җырың белән барлык жюри әгъзаларын гаҗәпләндерергә җыенасың? Җырның исеме җәйге болыннарны таң җылыткан чакта. Җәйге болыннарны таң җылыткан чакта, булдың хәтерең тәмам минем кочакта. Нурлар сипте якты көннәрнең кояшы, мине әсир итте ягымлы карашы. Син моңсу төннең карасында, шәфәк һәм таң арасында, айны ялгыш ташлап җиргә төшкән сабый сыман. Бел, бары синдә минем йөрәк, тик син генә миңа кирәк. Һәр чак синең янәшәңдә булу минем теләк. Бергә булган чакта соңгы күктә күңел, янымда бул, башка берни кирәк түгел. Әйтелмәгән мәхәббәттән йөрәк әрни, күңелемдә авыр тойгы һич җибәрми. Син моңсу төннең карасында, шәфәк һәм таң арасында, айны ялгыш ташлап җиргә төшкән сабый сыман. Бел, бары синдә минем йөрәк, тик син генә миңа кирәк. Һәр чак синең янәшәңдә булу минем теләк. Моңсу төннең карасында, шәфәк һәм таң арасында, айны ялгыш ташлап җиргә төшкән сабый сыман. Бел, бары синдә минем йөрәк, тик син генә миңа кирәк. Һәр чак синең янәшәңдә булу минем теләк.
Үзе язган җыр булды аңлавымча, ул бөт да үзе иҗат итә. Зөлфәт әфәнде, сездән башлыйк әле. Монда бик матур күренеш, ике матур яшь кеше чыкты, егет белән кыз. Һәм материалда бик яхшы утыралар, күренеп тора. Монда музыкаль яктан минем бер ни дә юк. Минем бер генә нәрсә бар, шундый җыр, әйбәт җыр, колоритный җыр. Әмма менә произношение, син бит актер кеше. Произношение, аны син әле яшь кеше бит. Эшләгез әле произношение, ул шир безнең әйе карасында, анда, ну булмый алай. Нишләп син менә ниде клавишлы инструментлардагы да әйбәт уйныйсың, нишләп сөйләшүең синең әйбәт түгел. Аны да онытмагыз әле зинһар. Ул нитә, ул бит җыр бит, ул бит колак аша керә торган нәрсә. Авыз аша да түгел, башка җирдән дә керә торган әйбер түгел. Колак аша керә торган шуңа колакны жара ул. Булай бик матур, бик бик кыяшлы кешеләрсез. Зур рәхмәт сезгә. Сездән нәкъ шундый ук кеше. Рәхмәт. Шундый ягымлы. Филис сиңа ошадымы чыгыш? Миңа бик ошады. Мин беренчедән шуны әйтәм, бу стандарттан китү. Ана энергетикасы икән. Энергетика. Ул һәр вакыт, әгәр дә тере музыка уен кораллары икән, тере тавыш, әйбәт. Менә мин шушы юнәлешне гомумән яратам, һәм шулай булырга тиеш тә. Һәм безнең менә Азат сиңа ничә яшь хәзер? 25. 25 яшь. Менә яшьләр шушыңа омтыла икән. Бу димәк безнең әле татар җыр сәнгатының киләчәге өметле дигән уй тудыра. Әйме. Һәм сафлыгың, күңелеңнең сафлыгы икегезнеке дә күренеп тора, күзләрегездән, елмаюыңнан. Елмаюыңны беләсем кем белән чагыштырам, кемнең елмаю белән? Кемнеке белән? Бөек Андрей Бачелинның елмаюына охшаган. Ул менә шулай итеп елмаеп кына куя иде. Мин көткәнем үземнеке белән дип. Юк. Менә шуңа күрә гомумән бөтен нәрсә эшләнгән, конкурска әзерләнү күренә. Үзең иҗат итәсең, үзең җырлыйсың. Син сәнгать кеше икәне күренеп тора. Сезнең икегезнең дә менә шушы әле генә башкарган кыскагына эшегезне сез яратып башкарганыгыз күренеп тора. Яратып җаныгыз, тәнегез белән. Вот, уңышлар. Алар хәзердә хисләр дөньясында каядыр сез әйткәннәргә кушылып, елмаюдан башлар әйләнә. Эльвина. Мин инде шундый хисләнеп киткәнмен ахрыймы, кресларга ятып. Дөрестән дә әйтәсем килә, шуннан да мин рәхәтлек таптым. Инде сәхнәгә чыгудан ук күзләр, минем өчен шушы күзләр, образ ничек ул шушы образга кирип уйнавы. Мен бу шундый тулайым образ булды. Һәм менә бу образны алып, менә шушы сәхнәдән хәзер башка сәхнәгә куярга да, концертларда чыгыш ясарга. Я немножко добавлю ложку дегтя. Ну, потому что вот все, что сказали коллеги, я присоединяюсь. Но у меня есть определенное беспокойство. Вы автор своих собственных песен. Сможете ли вы в нашем конкурсе, у нас есть конкурсные дни, когда нужно разделять чужую песню, присваивать ее себе, сохранится ли у вас вот эта вот атмосфера, которой вы сейчас нас поразили? Потому что вы берете чужой материал, и он далеко не ваш. Вот как с этим быть? Я думаю, что сохранится, потому что, естественно, у меня был опыт исполнения другого материала. А вот давайте спойте нам сейчас здесь другой материал. Таңларсыңмы яшьлек хисләремне, җырларыма кушып җырласам, каршы төшмәсеңме йөрәгеңне, мәхәббәтем белән чорнасам, минем белән тормыш сукмагына, риза буларсыңмы үтәргә? Аyrılganda вәгъдә бирсәңме, кабат кайтуымны көтәргә? Минем белән тормыш сукмагына, риза буларсыңмы үтәргә? Аyrılganda вәгъдә бирсәңме, кабат кайтуымны көтәргә? Да, спасибо. Спасибо вам большое, спасибо. Нет, да, это здорово. Рәхмәт бик зур. Азат бик борчылды, әйме? Ләкин безгә барысын да җырлап күрсәтте, сез әйткәнчә. Данир, синең фикереңне тыңлыйк та тавыш бирергә күчербез. Сәләтләргә килгәндә. Мин бит инде үзем теге скромный җегет булсам да, монагагранный.
Менә ул егеттә нәрсә, менә миңа нәрсә Ходай бирмә, мин 5 ел йөрдем баянга, уйный алмыйм. Баянда уйный алам мин шул теге музыкальный да нәрсәләрне өйрәндем шуларга гына. Ну, уйнап җырлый алмыйм. Гомумән мин менә сокланам шушындый кешеләргә, кем уйный, шул ук вакытта җырлый, әле янында скрипачка шкып тора, и на ходу еще гитарасын да алды. Искитмәле. Ну, беренче җырыңны бу икенчесен нигә заман егетләре дигәнне аңладым мен, уйнау стилистикасын да аның алгансың. Мин шулай ук, әзгенә. Даниэль, килешәсеңме? Барыбер бу егетнең конек үзе язган җыр. Бу җырларны башкарса яңгырамаячак. Я понимаю, но у нас есть конкурс, да, и исполнителю придется все-таки прикоснуться к конкурсной программе. В противном случае он может не участвовать. Бик сак булырга кирәк, җырны сойлаганда башка кешенекен. Менә бу җыр сиңа бармый, Сарман җыры. Бармый, үзеңнең җырың әйбәтрәк, башка яхшырак башкарасың. Мин бара диярим. Әйдәгез, без тавыш бирәбез хәзер. Тавыш Зөлфәт абый бирәбез. дөрес әйтә, ну тыңлама син аны. Вам просто будет непросто. Вы можете растерять по ходу конкурсных заданий вот свою атмосферу. Поэтому берегите ее, пожалуйста, ладно? Беренче җырны уйнап җырлагандагы хисемне генә әйтәм. Беренче җырны уйнаганда үзе уйна, беләсеңме? Мин үземне тоттым шушы фикердә, мин балаларым белән Зверопой мультиге караган кебек булды. Исеңдәме анда Горилла, бандит Горилланың малае җырлый. Менә шушы күренеш миңа күз алдына килде. Шуннан да менә Филүстә әйткәнчә яңа юнәлеш бу, безнең татар халкына хас булмаган, бәлки өлкәннәр аңлап та бетермәс. Җырмыни бу дияр. Но миңа килгәндә, миңа бик ошады һәм менә коллегаларның сүзләренә кушылам, киләчәге булыр иде. Тик сүзләрең дә яхшырак булса, әйтелешең менә Зөлфәт әйтте, йөрәк булса, йөрәк түгел. Бәлки инде теге стильны яңгырасын өчен может йөрәк диергә дә кирәктер. Ну, алай диергә кирәкми. Аңладым сезне. Вот. Тавыш бирүгә күчәбез, Данир. Менә бөтен булган тавышымны бирәм бүген. Бирә. Эльвина. Мөмкинлек бирәм. Эльвина да мөмкинлек бирә. Лина. Я даю вам шанс. Лина да мөмкинлек бирә. Филүс. Мөмкинлек бирәм. Инде 4 кеше мөмкинлек бирде. Зөлфәт әфәнде. Мөмкинлек бирәм, но произношениене эшлә. Эшләремен ала бирсә. Менә хәзер үк, яме сәхнә артына чыгуга син йөрәк дип чыгарга тиешсең. Йөрәк дип әйе. Азат, рәхмәт сиңа. Синең менә бу ак энергетикаң, үзеңне шундый тәртипле, тәрбияле тотуың һәм талантлы булуың сине алга таба этәрде һәм син алга таба үтәсең. Очрашканча хәтле. Пока. Яңа катнашучылар, яңа сезон, бу яңа йолдыз проекты. Хөрмәтле дуслар, без дәвам итәбез һәм безнең алдагы катнашучыбыз Эльвина Галимова. Аны каршы алабыз. Эльвина, әзерме син бүгенге кастингка, бүгенге чыгышыңа? Әлбәттә, әзер. Я очень долго ждала это событие, поэтому я готова на все 100. Ялыныр дип көтмә, ялынмам, сабырлыгым беткән сыгылып. Горур башны түбән мин имәм, яшәсәм дә сине сагынып. Сүз бирәм мин сиңа бүгеннән, исемеңне синең онытам. Тик нигә соң искә төшереп, син киләсең миңа кабаттан. Сүз бирәм мин сиңа бүгеннән, исемеңне синең онытам. Тик нигә соң искә төшереп, син киләсең миңа кабаттан. Эльвина Мәдәният университетында белем ала. Шуңа Эльвинаны турында сораштыра башлый әле Эльвинадан. Эльвина, рәхим ит, башла. Бик матур, бик шибәр, бик мөлаем кыз. Беләсең, миңа нәрсә җитмәде, миңа җитмәде менә синең шундый киң күңелең. Беләсеңме, менә
орысча әйтмешләр, узкий звук, менә объема не хватает. Шуңа күрә бәлки әзрәк менә әле укырга кирәктер сиңа, күбрәк белергә, күбрәк чыгышлар ясарга кирәктер. Бу инде шулай ук тәҗрибә белән килә торган әйбер. Образың матур, күлмәгең матур, үзеңне теге менә образга кирдең, әмма дә ләкин менә музыка ягыннан миңа җитмәде. Зөлфәт әфәнде. Миңа бик шатым. Филис, микрофоныңны тоткансың икән, бәяңне бир. Мин аны куя да алам. Юк, тоткансың икән, бәяңне бир. Бәяне булай бирәм. Әле ничәнче курста? Мин 3-нче. 3-нче курста. Ну әле Эльвина әйтмешли, әле укырга да укырга, үзеңнекен чыгарырга кирәк. Менә үзеңне менә радиодан син яңгыраганда, менә бит ул. Эльвина җырлый бит бу. Дип синең белән бутап куярга мөмкиндер, конечно. Но синең белән бутарлык түгел инде, түгел. Ай, рәхмәт инде. Юк, менә дөрес әйтәсең. Үзеңне булдырып бетерергә кирәк миңа калса. Син әле яңа йолдыз булырга әзер микән, юк микән? Менә шушы сорауны бирергә кирәк һәм үзеңә кирәкләрен. Бу сиңа бер киңәш инде бер төрле. Менә сине танырдай, син бөтен нәрсәне дөрес эшләдең. Ике орында чиста җырламада детонация булды. Әйе. Минем обычно өчәү җырлаганда. Нормально. Ярый, уңышлар. Абылай укырга һәм шушы юнәлештә дәвам итәргә. Зөлфәт абый, күп җирдә бит инде барыбер ялып кына булса да чиста җырлады. Менә бер-ике җирдә генә ләкмәде бит инде аны теге. Бер кешелә колакны дитте. Кисте. Сезнекен түгел, даже минекен кисте. Сагыну турында җырың булды бит инде, әйме? Әйе, әлбәттә. Ну, сагынган кеше бит инде ул өзгәләнеп, рәхәтләнеп җырларга тиеш, сагындым дип. Как раз сагыну аның күзләрендә булды. Әйе. Ул куркып та чыккан әле, курку белән сагыну бергә. Сагыну уннан курка. Куркып утырам әле. Лина, что скажете вы? У меня один к вам вопрос. Потому что, мне кажется, мои коллеги уже столько наговорили и про глаза, и про все остальное. Скажите мне, пожалуйста, а для чего вы выбрали путь артиста? Потому что сцена — это то, чем я живу. Это мой выбор, и я себя вижу именно на сцене. Вы знаете, это на самом деле один из классных ответов, которые я в своей жизни из миллионов на кастингах слышала. Потому что все остальные говорят: я люблю выступать, я люблю то-то, я люблю. А вы говорите: я не могу жить. А я не чувствую это, что вы не можете жить. Совсем. Ваше сердце не бьется. Вы ничего не отдаете. Вы спели так для себя. Как хорошо. Я сегодня на конкурсе. Ура, ура. Я стою здесь на кастинге. Жить – это значит отдать. Вы сейчас что отдали? Поэтому смотрится все очень миленько, все очень неплохо. Вы определитесь. У вас было ключевое слово «жить», без этого не могу. Тогда следуйте своим словам. Даже мне куркып куйдым хәзер. Дөрес юлда микән диеп. Куркып утырдым. А ты для чего на сцене? Сразу вопрос. Не надо еще забывать, что обстановка такая, где вот нет никаких обстановок. Я в это не верю вообще. Артист, если бы мы сюда пригласили, извините за выражение, я не знаю, какой-нибудь бухгалтер или кого-то, вот эта обстановка была некомфортная. Вы можете не верить в это, но надо в ее шкуре побыть. Нет, в ее шкуре не хочу быть. Я в своей шкуре, она в своей шкуре. Ей петь, нет, слушать. Мы члены жюри все равно надо представлять. Нет, я против этого, я с вами не соглашусь. С их точки зрения тоже надо смотреть. Не хочу их точку зрения. Им потом выступать, и мы потом отвечаем перед всеми зрителями. Вы, пожалуйста, будьте в контексте с ними, я нет. Тавыш бирүгә күчәбез. Данир, башлыйбыз. Мөмкинлек бирәм. Данир сиңа алга таба үтәргә мөмкинлек бирде. Эльвина. Әлегә мин үзем генә булып торыйм әле, мөмкинлек бирмим. Бергә бер. Лина. Я не даю вам шанс. Ике кеше каршы. Фелюс. Мен сиңа киңәш итәм. Киләчәктә әле һаман укырга, әзерләнергә, һәм синең мөмкинчелекләрең булачак, әлегә юк. Фелюс мөмкинлек бирмәде. Мин мөмкинлек бирәм. Зөлфәт абый мөмкинлек бирде. Ике кеше, Данир һәм Зөлфәт Хаким, сиңа алга таба үтәргә мөмкинлек бирделәр, ләкин 3 кешенең тавышы юк булды. Шуңа күрә, Эльвина, без синең белән бүген саубулашабыз. Уңышлар телибез. Рәхмәт, бик зур.
Сағынмақлақ болар дейдің, олқалар бөлек еттің, олқалар бөлек еттің де, өзің қалдырып кеттің. Қарадым асыл ташларға, яратып есім кетіп, берген сен екен оларны, айрылу түсі етіп. Қарадым асыл ташларға, яратып есім кетіп, берген сен екен оларны, айрылу түсі етіп. Нурсина, рәхмәт. Жырлауыңны ишеттік. Инде хәзер жюри ағзаларына бирбез сүзне. Аларның фикрен тыңлап кетербез. Данир, башлык синнән. Миңа теге әллибә үҗрә кебек булды бу. Менә сез сиздегезме, әле җырлап бетергәч, дүртебез әле теге тынып калдык һәм бөтенебезне син исәнмесез дип уяттың. Миңа калса, харизма дигән әйбер җитеп бетмәдеме соң? Менә тавышка килгәндә инде начар дип әйтә алмыйм. Тик Яхшы дип әйтә алмыйсың. теге Барбит җыр Салат абыйның бәхетле булырга нидер җитмәде. Менә шул нидерне әйтә алмыйм мин әлегә, тыңлап карыйм коллегаларымны. Бәлки Филүс беләдер нәрсә җитмәгәнлеген әйтеп бирә алыр. Шулай ук үзенчәлеге җитми. Менә дөресен әйткәндә, караоке кабызып куеп җырлау гына кебек. Менә монда үзеңне менә чыктың да, бастың да, караоке кабыздың да, җырладың, монда ул кешегә кызык түгел. Үзеңне төрле яктап күрсәтергә кирәк. Һәм менә синдә генә булган әйберне. Шуннан да бик аккурат кына җырлап, үзең дә беләсең, безнең бөтен татар эстрадасында артистлар бик күп. Әмма дәләки менә шундый, Данир кебек булырга кирәк, Филүс кебек булырга кирәк, Зөлфәт абый кебек менә аерылып торырга кирәк, беләсеңме? Монда гомумән менә бу номерга теге продукт, гафу итегез, бу сүз өчен нидер продукт итеп караганда, башкаручы, җыры, бу бернинди конкурста катнаша торган продукт түгел. Кызганычка каршы. Ничектер менә син теләсә кайсы фатирның звоногына басып, ишекне ачып, шундагы халат кигән хозяйкага әйтсәм, берәр җырлап күрсәтәләр дип. Теләсә кем булай җырлап күрсәтә ала. Бу конкурс бит, яңа йолдыз дип атала торган конкурс. Лена, гадәттә төрле мисаллар уйлап чыгара, төрле әйберләр сәтеп, кешене икенче төрлегә үзгәртергә мөмкин. Сделает ли она сейчас то же самое, либо просто даст оценку сейчас увидим? У меня просто один вопрос. Я что-то сегодня по вопросам. А вы, когда сюда поднимались вот на эту сцену, вы о чем подумали? Первое это было волнение, но я знаю, что волнение нельзя, волноваться. На сцене этого не должно можно, быть. просто нужно, потому что вы же с сердечком, вы переживаете, что происходит. Просто волнение не должно захлестывать. Да, как бы оно должно присутствовать. Это моторчик, который двигает. А еще про что? Как все это пройдет? Вот я сколько репетировала, у меня дома по-другому все было, по голосу. А здесь совсем я даже самой не понравилось. Все это смотрится поученически. Видите, как вы все проиграли уже. И видно, что сейчас здесь пришли, вы немножко сгорели. И вы не смогли адаптироваться в новые обстоятельства. Сцена, люди другие, мы сидим такие, может быть, где-то суровые. Просто вам нужно быть свободны от этого. Нурсина, алга таба үтәләчәксеңме, юкмы? Барысы да жюри биргән тавышлардан тора, һәм алар һәрберсе хәзер чират буенча тавыш биреп чыгарлар. Данир. Мөмкинлек бирәм. Эльвина. Мөмкинлек бирмим. Бергә бер. Лена. Я вам шанс не даю. Ике кеше бирмәде. Мөмкинлек бирмим. Филүс дә юк диде. Зөлфәт әфәнде. Мөмкинлек бирмим. Нурсина, 4 кеше юк дип җавап кайтарды. Димәк, син алга таба үтмисең, ләкин шулай да бүген жюри әгъзаларыннан киңәшләрне ишеттең. Шаңкыра алга таба тотып, алга барырга уңышлар телибез.
Би бар ул алырбыз. Данир, сен бит профи. Әдәле. Помоги мне. Музыку. Би алабызмы? Музыка. Адаштырма мине, саташтырма мине, сакла мине, ялгыш адымдардан. Кояш кебек кайнар, минем сүйүк хисе, тик ул сине иши кабынмага. Адаштырма мине, саташтырма мине, былай да бит әрни бу көңел. Сынарыңда сине, аның рәвешләре, тик ул түгел, шул син ул түгел. Адаштырма мине, саташтырма мине, былай да бит әрни бу көңел. Сынарыңда сине, аның рәвешләре, тик ул түгел, шул син ул түгел. Кейфләр ничек? Былаймы? Рәхмәт, бик зур Айваз. Сез күреп торасыз, Айвазның анкетасында язылган иде. Мин бәйрәмнәр алып барам дип, һәм шуның бер өлешенең 1 минутын сез әле генә күреп киттегез. Данир, сиңа ошадымы? Монда бит җыр конкурсы, пародия конкурсы түгел. Беренчедән, Кемне күрдең син монда сәхнәдә? Сез күргәнне күрдем. Күптән түгел генә конфликт булды бит әле Данир Сабировның ул кеше белән. Шуңа күрәдер, может, әзгәнә белән инде ни бардыр. Обиды калгандыр иштә. Без бит инде күреп тордык аны барсында. Может, шулайдыр. Шәндерсен әтәл. Әйдәгез Данирга әйтергә бирик әле мөмкинлек. Юк, шома дигән юк, аңлыйм мин теге. Монда кайберәүләр кастингка килгәч теге борчылыбрак утыралар. Ну, шома дигән әйбер баларга тиеш бит инде. Субординация дип әйтик. Монда, әйдә Данир, биим җибәрәле. Мин теге Мин гафайт, Данир гафайт. Мин нәкъ шуны әйтмәкче идем. Монда ниндидер безнең алда баш ию кирәк түгел, әмма ул жюри әгъзасы монда син фамильярлыгың белән менә ничек дип әйтәм, шундук җанны биздереп куйдың җегет. Менә аннары мин драматург буларак әйтә алам, лучше чуть-чуть не доиграть, чем переигрывать. Ничек дип әйтәм, әдәп дигән нәрсәне никто не отменял. Син тамада бул, хоть на ушах стой, урысча әйткәндә, тамада булганда. Монда чыгып, син давай, әйдә дип эндәшә торган булма. Филүс, җыр буенча иштәсе килә, вокаль мөмкинлекләре турында. Юк, бу юлы мин бер сүзне дәшмәсәм ярыймы? Ярый. Бүтән сүзләрне әйтеп Илгина, бәлки шоу өчен, яңа йолдыз проект өчен менә шундый холыклы кеше дә кирәктер, ничек уйлыйсың? Гөлназ, дөресен әйткәндә, мин монда шоу күрмәдем. Мин шоу дип әйтмәдем дә, холык дидем. Бәлки. Мин дә шоу күрмәдем. Чөнки без бит монда зур сәхнәгә артист эзлибез. Бу әзрәк башка төрле әйбер, бу культура турында. Айваз. Бу әйбер кирәк, дөрестән генә менә син эшләгән моментлар ул менә банкет вакытында, туган көннәр оештырганда кирәкле әйбер. Ансы да теге туган көннең инде 2нче, 3нче өлешендә диясем килә. Әгәр син зур сәхнәгә чыккансың икән, үзеңне әзрәк башка төрле тотырга кирәк. Менә мин хәзер сөйлим, Айваз мине тыңламый да. Чөнки аның теге үзенең шундый характеры бар, ул кирәкле характер. Нәрсә генә әйтсәләр, мин бар үземнекене эшлим дигән. Менә ул күренеп тора. Нәрсә генә дип әйтмәгез, мин алга барачакмын, үземнекене эшләячәкмен, ул дөрестән дә кирәкле әйбер. Әмма дә ләкин без монда бит бүген булай гына утырмаган. Айваз, сәхнәдә мин сине күрәсем килде. Башка кешене түгел. Син Айваз түгел иң әле. Давайте послушаем Лину, что она увидела. Айваз, а что вы хотели услышать от нас? Не знаю, но я, если честно... Татарча җавап бирә аласың. Урысча да сөйләй беләм мин. Я, если честно, просто для своего опыта. Я полностью уверен в себе, ведь. Мин
өзімнің юлымны білем. Меңа нәрсе генә димәселәр дә, мин теге үзем Секунду, я вас поняла про вашего, так сказать, для опыта и так далее. Значит, я думал, если честно, скорее всего, то, что кто-то не может расслабиться, кто-то что-то. Я просто от души делал. Может, чуть-чуть я переживал, Подождите. Вы пришли за опытом, а опыт — это совет. А вы, уважаемый совет людей, вы же знали, кто сидит, да, как бы уже не секрет, кто сидит членами жюри. А если вы пришли за опытом, значит, за советом. И поэтому, уважаемые люди, вам дают совет. А если вы его не слышите, тогда зачем вы пришли? Для себя я пришел. Я же говорю, чтобы почувствовать вот эту атмосферу. Вы почувствовали эту атмосферу? Почувствовал. То есть не до конца, конечно. Другой ожидал, конечно, но ничего страшного. Да, но мы вас дослушали. Подождите, мы вас дослушали. Мы вас дослушали до конца. Это уже здорово. Так что все то, что вы пришли, вы получили. Единственное, приглашать на танец меня, взрослую женщину, это нужно иметь определенную смелость. А так вы все получили. Все, что хотели. Ну, я ответ конкретно не услышал. Нет, секунду. Вы пришли за удовольствием. Вы удовольствие получили. Уважаемые люди, 5 членов жюри, вас послушали. Все прекрасно. А зрители увидят. Да, отлично, супер. План выполнен. Голосуем. Тавыш бирүгә күчәбез. Менә тавыш бирү аларның нәкъ син сораган җавабы булачак та. Данир? Мөмкинлек бирмим. Данир сиңа алга таба үтәргә мөмкинлек бирми. Эльвина? Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирми. Лена? Я вам шанс не даю. Юк. Филус? Мөмкинлек юк. Зөлфәт? Мөмкинлек бирмим. 5 кеше бер авыздан, бер артлы, Айваз юк, мөмкинлек бирмибез диде. Айваз белән сау булашабыз. Рәхмәт. Безнең янәшәбезгә хәзер киләчәк бик тә кыю егет. Ни өчен кыю дисезме? Чөнки ул хәрби контракт буенча хезмәт иткән. Инсаф Габделбаров каршы алабыз аны. Инсаф, сәлам, ничек хәлләр? Сәлам. Хәлләр яхшы, рәхмәт. Менә контракт булса да, ул инде аның күңеле җырлый. Һәм әйтәле Инсаф, нинди җыр алып килдең син бүген безгә? Бүген җыр була, җиз кыңгырау моңнары була. Hurra paralara küme taşanan sana yolların Şen ile şiri tozağıta Şiskanlar almağın aran Şiskanlar av kümiş mağınar Uylata senin hakta Senin hakta uylarım Yaşınıke alıp fayda Şiskanlar av kümiş mağınar Uylata senin hakta Senin hakta uylarım Yaşlıke alıp fayda Uylata senin hakta Hurra paralar küme Kuşananız adı yolların Şen ile jil tuzğıta Şiskanlar almağın aran Şiskanlar almağın arında Ütkenin tavşaları Işıraşular, kavuşular Ayrılı sağışları Рәхмәт, Инсаф. Син жюрида Филусның барлыгын белдеңме? Юк, белмәдем. Белмәдең. Бу җырны яратасың, шуңа күрә сайладың. Прям. +1 кармасына. Филус, ничек башкарды? Менә бу егеткә комментарий бирәсе килә инде. Әлбәттә, синең репертуарыңнан җырны башкарып үтте. Репертуары да, аранжировкасы да, барысы да теге хәзер үзем сәхнәгә чыгар кебек бу теге менә хәзер менә башыннан башланып та китте. Хәзер мәйтәм минем чыгыш микән дип торам. Шуңа сиңа кушылып җырладым да, Инсаф. Минем
мында артык сүз әйтәсем килми. Миңа ошады. Молодец. Зөлфәт әфәнде? Миңа да бик ошады. Менә шундый бай тембрлы тавыш белән шундый якты мөлаемлык кешедә. Әгәр дә мин былай җырлый алсам, үземнең мондай тавыш булса, мин контрактник булып тормас идем үзем. Инсаф уйлар бу хакта. Афарин. Афаринләр. Данир да карыйбыз, Данир да елмаеп кына утыра. Күңелле бара кастинг, чөнки менә әле без теге үсте аска килде дип әйтәм. Әле маңа кадәр Әлеге дә сине бийтәселәр иде. Идея. Монда менә сорамаса, кул уже мин әйтәм, ха торып бии башласам, мин син жюри бит утыртып куерлар дип уйладым. Ул бит менә шундадыр да инде ул сәләт. Аны әйтмичә дә менә кешенең күтәреп җибәрә алуың, ул булган тавышың белән, сәләтең белән һәм үзе дә мөлаем, тавышы да шундый җыр шәп сайланган легендар Әнгам абай Атнабай сүзләренә шуңа Попробуй начар дип әйтергә бу җырны. Әйбәт. Елмаюна караганда Эльвина да бик дәртләнеп, бик хисләнеп утыра. Шулай инде ул шибәр егетләр чыккач. Нәрсә әйтәсем килә? Менә монда бит инде бер сүз юк. Образын сайлаган, матур, төз, тавышы шәп, бай тембрлы. Артыгын сөйләми, шуннан да ир кеше күп сөйләргә тиеш түгел дип саныйм мин, Данир. Шуңа күрә миңа Вообще бер нәрсә дәшмим. Ярар, Данир. Шуңа күрә менә мин шундый рәхәтлек таптым хәзер. Менә кулларымны күтәреп ура дип кычкырасым килде. Чөнки шуннан да бу инде менә артист. Готовый артист диясем килә. Контрактны үзәргә туры килмәгә, инсаф. Уже исчез. Әле өстәвенә шушы әйберне ишеткәч менә ничектер бизәп тә җибәрә дип әйтим менә җегет кешене. Менә анкетадагы бу пункт шулай бит, әйме? Данир, сен әйттеләр бит инде алдагы нидәйме? Данир, әйдә бии балабыз дип бит индәйме? Мен әйтәм, менә монда бит Филус, әйдә җырлап алабыз димәде бит, әйме? Но мен барыбер кушылып җырладым. Очень сложно сделать так, чтобы улыбнулась Лина. Лина улыбается, даже смеется в голос. Лина, понравилось выступление? Слушайте, что вы прям следите за моим лицом. Неужели я такая фурия? Знаете, у нас кастинг идет, понятно. Сейчас будут еще следующие участники, еще съемки. Но я думаю, что вы тот артист, который оставляет атмосферу. И мне даже интересно для себя самой, насколько я вас буду еще помнить при следующих участниках, которые к нам придут. Вы оставляете впечатление. Инсаф, тавыш бирүгә күчәбез. Әгәр дә күпчелек әйе, син алга таба үтәсең дип җавап бирсәләр, син безнең проектның икенче өлешенә үтәчәксең дигән сүз. Башлыйбыз Данирдан, һәрвакыттагыча Данир. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәсең. Эльвина. Мөмкинлек бирәм. Ике тавыш. Лина. Мөмкинлек бирәм. 3 тавыш. Филус. Мөмкинлек бирәм. 4 тавыш. Зөлфәт әфәнде. Мөмкинлек бирәм. Инсаф, алга. Алга, алдагы этапка. Üçüncü сезон Яңа Йолдыз проектның беренче көне ахырына якынлашты. Кемдер әлеге сәхнәдән канатланып очып чыгып китсә, кемнеңдер хыяллары шилпәрәмә килде. Нишлисең бит, тормыш бу проект, без дәвам итәбез. Киләсе атнада очрашырбыз. Систем ТВ телеканалында музыкаль реалити-шоу Яңа Йолдыз проектын карадыгыз. Әлеге проект Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән гамәлгә куелды. Мин Гөлнар Сәфәрова сезнең белән бу атнага сау булашам. Minha fantasia